أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр. Аллаһ Субхану тәгалә Аллаһ Субхану тәгалә хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен. Ил көннәребезгә тынычлык, бәхет, сәгадәт, тәннәребезгә сәламәтлек, гаиләләребезгә бәрәкәт биреп, иманнан, исламнан аермыйча Аллаһ Субхану тәгаләнең сөекләре булуыбызны насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә шушы безнең килеп җиткән вакыт турысында, ягъни хаҗ мәүсимнәре турында, хаҗ вакытлары турында Коръәни Кәримдә безгә мөрәҗәгать итеп әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Әл-хаҗҗу әшһурун мәгълүмат. Ягъни билгеле булган айларда хаҗ тиешле булды. Фәмән фарадал хаҗҗа Кем дә кем хаҗга ниятләп чыгып китте исә, хаҗ кыла исә, фәлә рафәсә вә лә фусука вә лә җидәлә фил хаҗ. Белеп торыгыз, инде ул вакытта шушы ихрам баглаганнан соң, ихрам кигәннән соң, ягъни хаҗга керешкәннән соң, ни ир-хатын мөнәсәбәте булмаска тиеш, ни талашырга, ни бозыклык кылырга тиеш түгел кеше. Ягъни иң мөһиме Аллаһ Субхана Тәгалә кисәтеп куя, ягъни бозыклык кылу һәм талашуны бетерегез ди хаҗ кылганда. Ягъни иң хәерлесе Фәмән тәзәввәдә бихайрин Я'ләмһуллаһ. Аллаһ Субхана Тәгалә сезнең хәерле эшләрегезне белеп торучы. Хаҗга чыгып киттегез исә, ниятләдегез исә, хаҗга барырга гомумән ниятләдегез исә, белеп торыгыз, Аллаһ Тәгалә каршында хәерле эш эшлисез, шушы хәерлене Аллаһ Тәгалә белеп торучы. Хәерле эшләрне күбрәк эшләгез, әй колларым, ди Аллаһ Тәгалә әйтә шушы аятьтә. Чөнки хәерле эшләрне күбрәк эшләдегез исә, бу акыллы кешеләрнең галәмәтләре. Белеп торыгыз, шушыны иллә мәгәр улүл әлбәб, акыл ияләре, аң ияләре генә аңлый, ди. Аллаһның рәхмәте һәр елда бер тапкыр Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә шушы хаҗ дигән фарызны, фарыз гамәлне йөкләгән. Елына бер тапкыр. Бактың исә, ул э, намаз, биш тапкыр намаз бөтен кешенең өстендә. Авырумы син, авыру түгелме, әгәр дә син аякта басып тора аласың икән, әгәр дә син аңың бар икән, акылың бар икән, балигъ булгансың икән, үзеңне мөселман иттереп таныйсың икән, синең өстеңдә намаз. Әгәр дә аякта басып тора алмыйсың икән, утырып укыйсың. Әгәр дә утырып та укый алмыйсың икән, жатып укыйсың, башың селкенчә, селкенгәнчә кадәр. Ләкин керфек кагып яки кашлар белән ниндидер ишарә ясап укырга инде рөхсәт ителми безнең Әбу Ханифа рахматуллаһи алейһинең мәзхәбендә. Ягъни кайбер кешеләр шушыны әйтә, күз белән дә, фикер белән дә ишарә ясап укырга мөмкин ди. Бездә юк. Баш селкенүдән туктагач, намаз кабул ителми бездә. Шуны белергә кирәк. Бөтен кешегә гозерле икәнсең, шушы гозерең мәсьәләсендә Аллаһ Субхана Тәгалә рөхсәт итә намазны укырга, башка төрле тәһарәтне боза торган мәсьәләләрдә тәһарәтеңне төзек кылсаң, гозерең белән бозыла торган булса да, ул гозерле Аллаһ Тәгалә кабул итә бер азаннан икенче азанга кадәр. Аякта басып тора алмасаң, әйттек, утырып тора алмасаң, әйттек, ягъни утырып та, ятып та укы. Зәкят һәм хаҗ бары тик бай кешеләр өчен генә. Моны кисәтеп әйтә. Ягъни бүгенге көндә безнең шушындый мөмкинлегебез бар, бөтенебез дә хаҗга барасыбыз килә. Хәтта шул дәрәҗәгә җитте, берәр ел там э, элек, берәр ел элек, бер-ике ел элек мен монда хәтта инде кредитка да алмакчы булып, хәтта инде шушы хаҗга кредит риба белән процентка акча алып барыгыз дигән котыртучы кешеләр дә булды. Аның ахырын да күрдек. Ул шушы бер банк йөкләгән иде шушыны кредитка хаҗны оештырам мин дип, юкка да чыкты. Аллаһ Тәгалә әнә ничек әйләндерде. Юктан гына килеп чыккан нәрсә түгел бит ул. Дин белән мыскыл итәргә ярамый, дин белән мәзәк кылырга ярамый, шутить итәргә ярамый. Шәригать ул, дин, Аллаһ Тәгаләнең дине. Аллаһ Тәгалә харам кылган нәрсәне без харам иттереп белеп, шушынардан качырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә хәләл кылганга омтылырга тиешбез. Әл-харам бәйян вәл хәләл бәйян. Харам да төгәл иттереп билгеле булды, хәләл дә төгәл иттереп билгеле булды. Бәйнәһума муташабиһат. Фәҗтәнибу шубуһат. Араларында шикле булган нәрсәләр бар. Шикледән кач. Әгәр куркасың икән, эшләмә аны. Ягъни бу очракта белеп торырга кирәк, зәкят түләү, кайбер кеше әйтә, зәкят түлисем килә, зәкяттән китсен ди. Ничек кенә син зәкятның нисабы тулмаган булса, 85 грамм алтын безнең җирлектә. Шулай санап чыгардылар галимнәр элек-электән. Шушы 85 грамм алтынга синең нисабың тулмый икән, яки көтүләрең булып та, 5 дөяң булып, 30 сыер яки 40 сарык та булмады исә, шуңа тулмады исә, син зәкят түли алмыйсың, өстеңдә юк. Ничек кенә бирсәң дә, ул садака җария булып китә. Ягъни бер өстәмә булган, нәфил булган садака булып китә. Зәкят булып саналмый. Әгәр дә инде син хәзер ниндидер каяндыр үтешкә алып, ягъни кемнәндер бер акча алып торып, син хаҗга китәсең икән, мин алып, фәләннән займи алдым, монардан займи алдым дип китәсең икән, бу бездә кабул ителми. Ни өчен? Чөнки син гаиләңне үзең әйләнеп кайтканчыга кадәр тәэмин итәрлек дәрәҗәдәге ризык калдырырга тиеш. Бу бөтен фикх галәмәтенең торышы, шәригатьнең торышы безнең мәзһәбебездә. Калганнары турында сөйләмим. Алар безгә кирәк тә түгел, биредә безнең хәнәфи мәзһәбе. Ләкин бездә шулай. Үтешкә займи яки инде анда э, кемнәндер э, банктан нидәнме процент риба белән ал, риба кайберләр әйтә риба бит инде ул әнә теге сату алу кебек. Юк, риба билгеләнде, процент билгеләнде. Сату-алу билгеләнде. Шуңа күрә монардан сак булыгыз, ди. Әгәр дә синең мөмкинлегең юк исә, минем дә бит хаҗга барасым килә, ди. Акчасын җыя, әлбәттә, бик әйбәт, бик хуш, җыеп барып, җыеп җиткерә алдың исә, үзеңнән киткәннән соң, әгәр дә гаиләң бар исә, өстеңдәге булган гаиләң тәэмин ителерлек ризык белән яшәрлек дәрәҗәдәге тәэмин ителерлек син ризык яки анда мал калдырдың исә, бар. Бик хуш, ике куллап. Кабул ителә. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтәп тора. Ва ла рафаса, ва ла фусука, ва ла җидала фил хаҗ. Бозыклык кылмасаң, ихрам баглаганнан соң ир-хатын мөнәсәбәтенә хатының белән барасың икән, ирең белән барасың икән, ир-хатын мөнәсәбәтенә кермәдең исә, яки талашмадың исә, Хаҗга барган кешеләр белә, талашу һәм бозыклык килеп чыга торган галәмәтләр бар адәм балаларында. Чөнки адәм баласы зәгыйфь. Бер-берсе белән талаша башлый, тегесе дә ошамый, монысы да ошамый. Чөнки 3 миллион кеше этенә, төртенә. Ул нишләтәсең инде? Кеше теге рәхәтләнеп киңәеп яшәргә өйрәнгән, хәтта Кәгъбәтулла янында да Хәтта инде көфер сүзләр чыгаручылар бар авызларыннан. Ник этенә икән бу, ник тегеләй икән бу, ник фәлән, төгән, тегеләй, болай. Мин рәхәтләнеп йөрисем килә, ди. Бак, кардәшем, миллиард та 750 миллион мөселман, шуның 3-4 миллионы бер җиргә җыела. Анда син бер үзең генә түгел, Аллаһы Тәгаләнең теге башка тәкәсе түгел. Шуңа күрә чамаларга кирәк, бөтенебез дә бер тигез. Этәләр, төртәләр икән, түз. Фәлә җидәлә фил хаҗ. Тавыш чыгару, талашу юк хаҗда. Алла Тәгалә Коръәни Кәримдә билгеләгән. Ачыктан ачык. Ләкин бу бара алмаган кеше, акча да туплый алмый. Бик каты хаҗга да барасы килә. Аларга да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи бер сөенеч бирә. Әгәр дә җомга көнне иртә белән Җомгага дип тәһарәт алдың да, Аллаһым Раббана шушы җомгамны кабул итсәң иде. Бик каты ихластан шушы хаҗга барырга телим, я Раббым. Хаҗ дәрәҗәләрендә кылсаң иде дип ниятләп чыгып киттең исә, әйләнеп кайтасың, җомга намазыннан әйләнеп кайтканча, хаҗга барып кайткан әҗер-савабы тулысынча Аллаһ Субхана Тәгалә сиңа насыйп итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи хәдисе. Ягъни кисәтеп куя, байлыгың булмый икән, син зәкят тә түләмисең, хаҗга да бармыйсың. Бүгенге көндә әлбәттә теге бик шундый вакыт җитте. Самолет белән дә баралар, теге бөтен җиңел барырга да мөмкинлек тә бар. Советлар вакытында э, меңләгән кешегә бер кешегә паспорт бирәләр, ун меңгә, йөз мең кешегә бер паспорт бирәләр. Паспорт ала алмыйлар, чит илгә чыгармы, чыга алмыйлар иде. Чит илгә чыга башласа инде ул берничә кат Теге Алла саклас, тәүбә әстәгъфирулла, җәһәннәм утын үткән кебек, әллә нинди проверкалар, тикшерүләр үтәп бетәдер иң, хәтта инде бармас дәрәҗәгә, төкереп китәрлек дәрәҗәдә ясыйлар иде. Хәзер юл ачылды. Шуңа күрә бөтенесе дә ашыкмакчы була, шуңа күрә бөтенесе дә бармакчы була. Белергә кирәк һәм моны кисәтеп куерга да кирәк. Бернинди кредит рибага, процентка керә торган кредиткалар алып, яки каяндыр кешедән әҗәткә алып, үтешкә алып, ниндидер хаҗга бара торган эш түгел. Ул бай кешеләр өчен. Аннан соң инде әнә ураза сәламәт кешеләр өчен. Уразада ва ин кунтум маридан ау аля сәфәрин ди. Аллаһ Тәгалә юкка гына маридан дип иң беренчесен, әгәр дә авыру булсаң дип китерми, намазны бөтенесенә дә бирде. Намазны бөтенегез дә кылыгыз. Баса, басып тора алмасаң, утырып, утырып тора алмасаң, жатып, ләкин инде гозерле булсаң да, хәтта каның агып торса да, бәвелең агып торса да, бер туктаусыз тизәгең чыгып торса да, син укырга тиеш, өстеңдә. Гозер булып санала, гозерле, мәгъзур. Андыйларда. Ләкин бу ике мәсьәләдә әнә байлыгың булса, ә өченчесендә уразада да, дүртенчесендә Аллаһ Субхана Тәгалә уразада нәрсә ди? Анда инде ин кунтум маридан ау аля сәфәрин. Авыру булсаң яки сәфәрдә булсаң, өстеңнән төште. Шуңа күрә бу сәламәт кешеләр өчен диелә ураза. Һәм инде шушынардан чыгып чамаларга кирәк, ягъни дин ниндидер бер уен эш түгел. Дин ул ниндидер бер миңа үземә бер рәхәт ясар өчен түгел. Дин бу дөньяда, дин бу динне тотабыз ни өчен? Аллаһ Тәгаләнең бу дөньяда безгә сызып куйган канун һәм кагыйдәләре киләчәктә дә, бу дөньяда да чын кеше булып яшәп, киләчәктә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешер өчен. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте нәрсә ул? Ул үзебезнең тормышыбызның дәвамы. Җәннәттә. Әлбәттә, тәмугка керәм дә бераздан соң җанам да, анда озак җанмам, чыгармын, ди. Әнә Аллаһ Тәгалә ул мәсьәләдә аятьне китерә. Кайберләре бар, ди. Яһүдиләргә каршы әйтә ул аны. Без бераз гына җанабыз да, аннан соң чыгабыз, ди. Җанып кара әз генә. Әйтергә җиңел. Шуңа күрә бер генә мизгелгә дә Алла Алла Субхана Тәгаләнең газабына ирешергә язмасын. Шуңа күрә газабына ирешергә язмас өчен, Алла Тәгалә безгә яз, шушы яздырттырмас өчен, Алла Тәгаләнең газабына якынаймас өчен харамнардан сакланырга кирәк. Кистереп әйткән нәрсәләрдән сакланырга кирәк, хәләлләргә омтылырга. Бара алмадың исә, сиңа сөенеч бар. Җомга намазына киләсең, җомганыңны укып әйләнеп кайтканча, ә, хаҗның әҗер-савабын аласың. Иншалла Субхана ва Тәгалә. Аннан соң бүгенге көндә теге төрле-төрле ниләрдән дә чамалыйлар менә әле. Төрле-төрле шушы шикаятьләр, жалобалар да килә. Тегендә акчамны биргән идем, бармыйча калдым. Бактың исә бер ниндидер бер мошенничество булган икән, ни булган икән, тегеләй булган икән, болай булган икән. Гафу итегез, бу бер кардәш, бер хәзрәт әйткәндәй, бу ни түгел, туристический агентстволар түгел. Чыктым да киттем тегендә туристик нигә, курортка. Бу хаҗ. Бәлки син гомереңдә бер тапкыр барып калырсың. Өстеңдәгесе бу. Тегендә син, тегендә монда Кырымга, Төркиягә яки Таиландка барган вакытта ансы синең ул күңелеңнең, нәфсеңне симертер өчен барасың. Бу синең өстеңдәге Аллаһ Тәгалә кушкан фарыз. Шуңа күрә яхшы иттереп әзерләнергә кирәк. Анда баргач өйрәтәләр. Анда баргач өйрәнермен әле дип түгел. Башта монда өйрән, хаҗ нәрсә икәнлеген. Гыйбадәт бит ул. Ул биш өркеннең, ислам баганасының бишсенең берсе. Аннан соң анарга әзерләнергә кирәк. Чыктың да киттең, ул Таиландка, Төркиягә, Кырымга барган, курортка барган кебек кенә түгел. Бу хаҗ бу. Хаҗ. Шуңа күрә чамаларга кирәк, нинди җирдән, каян алырга, бәлки кыйммәтрәк тә булыр ул, бәлки авыррак та булыр, хаҗ җиңел булмый. Бервакытта да хаҗ җиңел булмый. Гыйбадәт җиңелмени? Биш тапкыр намаз. Ураза тоту җиңелмени? Зәкят бирү җиңелмени? Ә хаҗ нишләп җиңел булырга тиеш? Кайберләре шушы хаҗны бик җиңел генә кабул итәләр. Җиңел булмады, начар булды да, карамадылар. Соң син беләсең, бу дөньяда кеше факторы бар дигән нәрсә бар. Ислам диненең фарызын синең өстеңдә булган фарызны үтәдең, Аллаһу әкбәр, Гарәфәгә эләктең, Тавафларны кылдың, корбанны чалдың, Аллага шөкер. Инде бөтен бу фарызын үтәдең, инде сөннәтләре белән үтәргә теләсәң, әнә ваҗиблары белән әнә Минада йокладың, Муздалифәдә кундың, аларын да үтәдең, иншалла. Ул вакытта әгәр дә рафәс, фусук, җидәл булмаса, ягъни Аллаһ Тәгалә кушканны бозмасаң, Аллаһ Тәгалә тыйганнан тыелмасаң, фөҗер-фөсыклык, гөнаһ эшләмәсәң, Һәм талашмасаң бер-берең белән, ул вакытта анадан туган япь-яшь бала кебек әйләнеп кайтырсың, иншалла Тәгалә, ди. Я Раббым, һәрбер киткән хаҗиларыбызга хәерле юллар насыйп итеп, безгә дә, я Раббым, аларга биргән бер әҗер-савапларын безгә дә биреп, я Раббым, һәрберебезгә дә синең сөекле тугры колларың булып яшәвебезне насыйп ит. Раббана атина фид дунья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабнар.